Кичке 9 ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич. Хәзер булачак темалар турында. Лубьян урман күллияте оешуга 100 ел. Кукмара районында Татарстан президент катнашында узган чарада Илдар Сафиуллин да булып кайтты. Грипп сезоны башлана. Быел очраша алабыз шушланар белән. Ковид һәм гриппка каршы прививкаларның икесен бергә ясатырга ярыймы? Белгечләрне Рания Абдрахманова тыңлап кайтты. Сайлау бюллетеннәре ничек басыла? Типографиядә эш оештырылган тәүлек әйләнә бу вакытта тулырак Илгиз Шәкуров. Алар һәр көнне кара алтын табалар. Җәяүчә китәлек мәйдан килеп карашы мастер задание бирә. Нефт табучы матур гаиләләрне Филүзә Хәмидуллина да күреп кайтты. Яршалы табибы самолетта кеше гомерен саклап калган. Аңын югалткан пассажирны коткару операциясе турында Таңсылу Насырова. Бүген безнең илдә моннан 17 ел элек Бесланда булган фаҗиганы искә алалар. 1 сентябрь көнне Төньяк Осетиянең 1 мәктәбендә террорчылар 1100 кешене 2 тәүлек ярым бинадан чыгармыйча тота. Балалар, укытучылар, ата-аналар бәйрәм линейкасына килгән була. 3нче көнне монда шартлау яңгырый. Бу фаҗигада 334 кеше һәлак була, 186-сы балалар. Бүген ил буенча мәктәпләрдә тынычлык дәресләре узды. Татарстан белем бирү йортларында лекцияләр укыдылар. Шундый дәресләрнең берсе Казанның 91-нче мәктәбендә дә үтте. Мондай лекцияләр 12 сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Республика урманнарын алары космостан күзәтә, агачларның сәламәтлеген иң заманча ысуллар ярдәмендә кайгырталар. Бүген Татарстанның урман хуҗалыгы тармагы 1 гасырлык юбилейын билгеләп үтә. Шул уңайдан Кукмара районындагы Лубянда зур тантанада үтте. Биредә әлеге тармакның иң тәҗрибәле уку йорты урнашкан. Лубян урман хуҗалыгы техникумына да 100 ел бәйрәм тантанасына Россия урман хуҗалыгы һәм экология министрлыгы җитәкчелеге килде. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Тулырак Илдар Сафиуллин. Отложив все дела, вы приехали сюда. Бер гасырлык тарихы булган урман хуҗалыгы күллияте бүген дәрәҗәле кунаклар кабул итә. Иртәдән яңгыр сибелеп торуның да тирән мәгънәсе бар сыман. Бу коры елда урманга яңгыр кирәк. Как они заседали, о чем они там совещались. 1921 елда Биклән урман мәктәбе Мамадыш кантоны хәзерге Кукмара районының Лубьян авылына күчерелгән. Менә шул чордан әлеге техникум нигез салына да инде. 22 укучыдан торган беренче төркем Евгений Лебедев зур җир биләүче төзеткән бинада урман үстерүчеләрне иренә башлый. Бүген биредә төрле видеокадрлар белән беррәттән тарихи һәм фәнни яктан әһәмиятле документлар белән дә танышырга мөмкин. Бер гасыр эчендә белем бирү йортында 10 меңгә якын белгеч укып чыккан. Хәзер биредә 300 студент. Алар белән президент һәм кунаклар аралаша. Бу егет-кызлар урманчы, икътисадчы, техник белгечлектәр үзләштерә. Марсель Низамиев Оршы егете урманчылар династиясеннән. Алар дәрестә менә шундый махсус препаратлар ярдәмендә агачларның сәламәтлеген тикшерә. Миңа бик кеше урман эше. Мин балачак вакытта урманда бик күп бабам белән йөргәнем. Шуңа күрә килдем. Урманчылар хезмәте агач үстерү генә түгел, бурычлары замана белән бергә бару, үсү. Урман хуҗалыгын цифрлаштыру бүген төп максатларның берсе. Монда яңа технологияларны кунакларга тәкъдим иттеләр. Хәзер урманнарны космостан да күзәтеп торачаклар. Урман хуҗалыгында цифрлаштыру ул бик зур әһәмият алып тора. Чөнки ул безгә незаконный рубкаларны, шушы бөтен космостан термик нукталарны карап торырга, безнең урманчы хезмәткәрләренә бик зур булышы булып тора. Хәзерге көндә инде без 100% урман карталарын оцифровали. Лубьяндагы истәлекле вакыйгага бөтен республикадан урман хуҗалыгы белгечләре җыелган. Алар үзләренең эшләнмәләрен тәкъдим итте. Бәйрәм урман уртасындагы аланда дәвам итте. Монда республика урманчылары бу тармакта эшләп елга чыккан ветераннар, яшь белгечләр. Рөстәм Миңнеханов Лубьян урман хуҗалыгы күллиятенең 50 еллыгына әтисе белән килгән булган. Ул шул чакны искә алды. СССРның ат казанган урманчысы Нургали Миңнеханов үзе дә бу уку йортында белем алган. Еллар да бу күллиятте сыйфатлы белем бирүгә ихтимарның кимүен билгеләп үтте. 100 ел элек менә монда уку йорты килеп чыкты. Әгәр дә бу уку йорты булмаса, мин белмим, урман хуҗалыгында кайдан эшләргә кешеләр алган булыр икән. 100 ел дәрәҗәсендә бу уку йорты дәрәҗәле
10 меңгә якын эшмәкәр специалистлар әзерләде. Әлбәттә, бүгенге көндә дә менә без карап чыктык. Уку шартлары, мөмкинлекләр, технологиялар барысы да дөньядагы бүгенге бөтен таләпләргә туры килә. Мәскәүдән килгән дәрәҗәле кунаклар Татарстан урман хуҗалыгы эшчәнлеген югары бәяләде. Татарстан сейчас является лидером. Татарстан урманнарны торгызу һәм үстерү буенча алдынгы төбәк соңгы елларда урманчылык өлкәсенә игътибар артты. Җитәкчелек тә ярдәм итә. Шуның бәрабәренә матди техник база ныгый. Сез җитди проектларда да теләп катнашасыз. Алдынгы урман хуҗалыгы хезмәткәрләре президент һәм башка дәрәҗәле кунаклар кулыннан дәүләт бүләкләре алды. Бу истәлекле көн уңайыннан бүген монда агачлар да утырттылар. Кукмара районыннан Илдар Сафиуллин, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Бүген Кукмарага киткәнче Рөстәм Миннеханов Россиянең табигый байлыклар һәм экология министры урынбасары Сергей Анаприенко, Урман хуҗалыгы федераль агентлыгы башлыгы Иван Советников белән гидрометеорология һәм әйләнә-тирә мөхитне күзәтү буенча федераль хезмәт җитәкчесе Игорь Шумаков белән очрашты. Алар уртак хезмәттәшлек һәм проектларны тормышка ашыру турында фикер алыштылар. Бүген Рөстәм Миннеханов Раиф Богородицкий ирләр монастырында булды. Бу көннәрдә монда юбилей торгызылып, яңадан эшли башлауына 30 ел тулды. Татарстан президенты 2019 елда ачылган интерактив музей белән танышты. Экспозициядә уникаль документлар 17-18 гасырларга караган кулъязма китаплар тәкъдим ителгән. Рөстәм Миннеханов билгеләп үткәнчә, бүген Татарстанда төрле милләт вәкилләре, дин тарафдарлары үзара дус һәм тату яши. Бу уңайдан ул Раиф монастырын үрнәк итеп китерде. Россиянең Европа территориясендә шул исәптән Татарстанда суытып җибәрәчәк синоптиклар иртәгә һава температурасы +11-гә кадәр төшәр дип фаразлый. Көндез һәм кичен республикада урыны белән тизлеге 21 метрга кадәр җиткән көчле җил һәм яңгырлар да көтелә. Киләсе атнадан Татарстан халкына гриппка каршы прививка ясый башлаячаклар. Теләк белдерүчеләрне сырхауханәләрдә дүшәмбедән үк көтәләр. Татарстан сәламәтлек саклау министры урынбасары Владимир Жаворонков бүген шулай дип белдерде. Быел көз ковидка ОРВИ һәм грипп та өстәлергә мөмкин. Шуңа табиблар сакланырга киңәш итә. Быелгы сайлауда барлык иминлек таләпләрен үтәп оештырылачак. Кызыл зонада дәваланучыларга һәм табибларга да анда тавыш бирү мөмкинлеге булдырыла. Теманы Рания Абдрахманов дәвам итә. Тот контингент пациентов, который находится у нас в красной зоне. Хастаханәләрдәге кызыл зона коронавирус таралгач барлыкка килгән термин. Аларда ковидны авыр һәм уртача кичерүчеләр дәвалана. Монда пациентлар катгый карантинда, медицина хезмәткәрләреннән башка беркемне дә кертмиләр һәм чыгармыйлар. Әмма монда чикләүләр тавыш бирүдән читтә калырга сәбәп түгел. Кызыл зонага бюллетеннарны алып керәчәкләр. Эпидбезопасность будет обеспечена. Иминлек кагыйдәләре төгәл үтәләчәк. Вирусның кызыл зонадан чыгуына юл куелмаячак. Бюллетеннар махсус капларда булар. Һәркемгә аерым каләм биреләчәк. Кызыл зонадан тавыш бирү тәртибе турында тулырак сөйләячәкбез әле. Сайлау участокларында да санитар таләпләр үтәлергә тиеш. Битлек кию, кулларны дезинфекцияләп керү мәҗбүри. Кызын коронавируска башка йогышлы аурулар да өстәлергә мөмкин. Алардан да саклану мөһим. Мы вступили в сезон заболеваемости гриппа и ОРВИ. Без грипп һәм ОРВИ аурулары сезонына кирдек. Шуңа битлекләрне киеп йөрергә кирәк. Аларны ким дигәндә якындагы ярты елда салмыйбыз әле. Татарстанда әлегә грипп йоктыруның бер генә очрагы да теркәлмәгән, әмма халыкка гриппка каршы прививканы дүшәмбедән ясый башлаячаклар инде. Әлегә республикага вакцинаның беренче партиясе кайтарылган һәм аны хәзер хастаханәләргә тараталар. Ул вакцина 6 айдан балаларга өчен һәм өлкәннәргә 60 яшькә кадәр һәм йөкле ханымнарга. Эшлиләр аны поликлиникаларда. Гриппка каршы прививканы коронавирусныкы белән бергә ясатырга ярамый. Алар арасында кимендә 1 ай аерма булырга тиеш. Тәнәфес ковиддан соң тиеш булырга 1 ай. Ковидтан прививка ясату Татарстанда бик акрын бара дип белгечләр. Темплар 4 тапкырга кимегән. Әйтик, июль аенда көненә 18 мең кеше вакцина алган булса, хәзер нибары 4-5 мең тирәсе. Бүгенгә республикада 1 миллион 7 меңнән артык кеше аның беренче, 861 мең ярым кеше икенче дозасын кадаткан. Тик бу гына җитми. Пандемия чикләүләрен йомшартырга мөмкинлек бирүче 80% коллектив иммунитет булсын өчен тагын 800 мең кеше прививка ясатырга тиеш. Рания Абдрахманова, Ленар Хуҗи Әхмәтов, Яңа Гасыр каналы.
Соңғы тәулікте Татарстанда 50 кеше ковид юқтырған, оларның 14-і хастаханәдә, 36-сы өйдә дәвалана дип хәбәр итә республика штабы. Иң күп очраклар Казанда 28 кеше авырый башлаган. Ярчалыда 13. Пандемия башланганнан бирле Татарстанда 25610 кешегә ковид диагнозы куелган. Россиядә соңгы тәулектә 18856 яңа авыру. Бу кичәгегә караганда 1000 кешегә күбрәк дигән сүз. Коронавирустан 4 кешенең 73-82 яшьлек ирләрнең 62 һәм 72 яшьлек хатын-кызларның гомере өзелгән. Бүген бердәм Россиянең Татарстандагы бүлеге медик волонтерлар белән килешү имзалады. Бу аларның иҗтимагый оешмалар белән төзегән 55-нче килешүе. Алар белән тыгыз хезмәттәшлектә булу безнең өчен зур ярдәм. Алар аша без халыкны борчыган сорауларны беренчеләрдән булып беләбез дип ассызыклады Фәрит Мөхәммәтшин. Бүген медик волонтерлар оешмасында 4000-гә якын кеше исәпләнә. Алар пандемия чорында аеруча зур ярдәм күрсәтте. Авыруларга чыгып йөрмәүче кешеләргә азык-төлек, дарулар китерделәр, кызыл зона сырхауханәләрдә эшләделәр. Бүген алар уртак чаралар оештыра башлый. Сәламәтлек саклау, авыруларга ярдәм күрсәтү, шулай ук укучыларны һәм студентларны волонтерлыкка җәлеп итү буенча да эш барачак. Гомуми төп нигезе менән волонтерларга рәхмәт әйтәсем килде. Медицинский институтның волонтерлары беренче булып, кызыл зонага да кирип, беренче иттереп чын күңелдән ярдәм итү мәсьәләсен күрсәтеп халыкка. Врач шундый булырга да тиеш ул, яшьли. Шуның менә авырлыгын уртаклашып, ярдәмчелек күрсәтер. Сейчас, после этого соглашения, мы можем сказать, что бу килешүдән соң без алга таба да уртак проектларны гамәлгә ашыра, төрле акцияләр үткәрә алачакбыз. Безнең менә дигән волонтерларыбыз бар. Без төрле чараларны уздыруда булышырга әзер, мәгълүмати ярдәмдә күрсәтә алабыз. Җилләтеп тә булмый, йоклап та диләр. Казан яна бистәләрендә яшәүчеләр нәрсәдән зарлана һәм Россиянең баш санитар табибыннан нинди ярдәм көтәләр, бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Россия Дәүләт Думасына депутатлар сайлауга 15 көн калды. Хәзер республикада аңа әзерлек бара. Идел пресс нәшриятында бюллетеннәр бастыра башладылар. Алар партияләр исемлеге буенча 2 934 500 данәдә әзерләнә. Шуның кадәре үк бер мандатлы округлар буенча булачак. Һәр бюллетенга саклык чарасы буларак махсус томга да салына. Участокларга да аларны сак астында узатачаклар. Эш барышы турында тулырак Илгиз Шәкүров. Бюллетеннәрнең тексты татар һәм рус телләрендә. Аларның эчтәлеге Россия үзәк сайлау комиссиясе утырышында расланган. Бу документларны бастырыр өчен 70 тонна кагаз, 2 тонна буяу кулланалар. Нәшриятта тәүлек әйләнәсе эш тынмый. Печаттан соң бу бюллетеннәр керә безнең сортировка сайлау цехына, аннан соң алар китәләр кисү цехына, аннан соң алар эләгәләр склад готовой продукции дибез, анда алар упаковка. Бүгенге көндә бер округлы бюллетеннәрне печатләп исеп, аларны инде упаковка цехына бирдек. Сайлау өчен 3 миллионга якын бюллетень бастырылачак. Бүген эш барышы белән Татарстан үзәк сайлау комиссиясе рәисе танышты. Бюллетеннәргә саклык өчен тангир шелтәр төшерелә. Алар төрле төстә. Партия исемлеге язылган бюллетеннәрдә зәңгәр, бер мандатлы сайлау округларыныкы яшел төстә. Шулай ук һәр бюллетенга махсус номерлы марка ябыштырыла. Бюллетень защищен подписями членов участковых комиссий. Бюллетеннәргә участок сайлау комиссиялары әгъзалары үз имзаларын куячак. Моннан тыш мөхөр сугыла. Бюллетеннәр бастыру бик җаваплы эш. Идел пресска ышанабыз, сайлауга барысы да әзер булачак. 7 сентябрьдә бюллетеннәрне бастырып бетерәчәкләр. Аннары сак астында 65 территория сайлау комиссияләренә җибәреләчәк. Ә инде алардан 15 сентябрьгә кадәр 2810 участок комиссиясенә тарата башлыйлар. Илгиз Шәкүров, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Россиядә хәрби дан көне. Нәкъ 76 ел элек 1945 елның 3 сентябрендә 2нче Бөтендөнья сугышы тәмамлана. Бу көнне без ватан сагында торган солдатларны, үзләрен аямый көрәшкән якташларыбызны искә алабыз. Алар арасында милләттәшебез Хәмид Әхлиуллин да бар. Татар халкының бөек улы, Башкортстанда туып үскән егет 24 яшендә Днепр янындагы җирләрне яулаганда батырлык кыла. Советлар Союзы герое исемен аңа ни өчен бирәләр? Бүген милләттәшләребезне хәтерлиләр микән соң? Тулырак безнең репортажда. Башкортстан Благовар районының тарих-этнография музее. Түрдә бийек ватан сугышы геройлары сүрәтләре. Шуларның берсе герой милләттәшебез Хәмид Әхлиуллин. Сугыштан соң туган җиренә әйләнеп кайтмый ул. Монда шәхси әйберләрен кадерләп саклыйлар. Әхлиуллин Хәмид Шамсудиновичның каберендәге җире.
Ушкул, фотосурет, ушкул кайда Хамид Шамсудинов Аглиуллин укыган справкалары, аның үзенең язган бит кагазлары. Хамид Әхлиуллин Үдрәкбаш авылында туып үскән татар егете. 20 яшендә армиягә алына. Сугыш башлангач фронтка китә. 106-нчы укчы дивизия составында өлкән сержант Әхлиуллин Днепрның уң як ярындагы плацдармны яулап алу, саклау һәм киңәйтү өчен көрәшләрдә катнаша. При героическом форсировании реки Днепр. Днепр елгасының уң ярындагы бәрелешләр вакытында ул разведка бүлегендә өлкән сержант, саперлар бүлеге командиры булган. Бу иң алда баручы частьларның берсе. Алар каршы ярга чыгып, анда хәрби хезмәттәшләренә урын әзерләргә тиеш була. Алар ярдәмендә гаскәр зур булмаган плацдармнарны яулый. Татар егете сугышта 8 ай гына булырга өлгерә. Бәрелешләрнең берсендә Лоев бистәсе янындагы сугышта һәлак була. Шул ук елны Хамид Әхлиуллинга Советлар Союзы герое исемен бирәләр. Хәзер Хамид Әхлиуллинның батырлыгы туган ягында мәңгеләштерелгән. Благовар районы үзәге булган Языков авылында Бөек Ватан сугышы геройлары мемориалында аның сыны бар. Бу комплекска район халкы да, кунаклар да еш килә. Безнең ул заманда күп кеше менә кемдер кайтса, нидән фронттан. Ул безнең өчен халык өчен бәйрәме. Алар артыннан безне җигереп, балачага йөрибез. Шунда әзрәк ни булса, баштан сыйпап нитәләр, конфетлар булса, шикәрләр булса, шикәр бирәләр. Ул заманда безне конфет бекеләкмедер. Бүген геройның туган авылы Үдрәкбашта урам һәм мәктәп Хамид Әхлиуллин исемен йөртә. Башкортстанның Благовар районыннан Рания Абдрахманова, Миләүшә Латыпова, Рузил Имамов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Бу якшәмбедә нефтчеләр һөнәри бәйрәмен билгеләп үтә. Кара алтын чыгару безнең өчен көн саен эшкә йөрүгенә түгел, яшәү рәвеше инде диләр Татарстанның нефть тармагында эшләүчеләр. Әлеге һөнәр ияләре арасында ата-бабаларының эшен дәвам итеп нефтче булып китүчеләр дә шактый. Азнакай районының Актүбә бистәсендә яшәүче Мөхәммәтҗановлар гаиләсе шундыйларның берсе. Әтиләре йөзләгән оператор өчен генә түгел, үзенең уллары өчен дә тәҗрибәле уста. Нефтчеләр нәселеннән булган асыл егетләр белән Филүзә Хәмидуллина да танышты. Илдар Мөхәммәтҗанов нефть һәм газ чыгару остасы. Аның карамагында 120дән артык нефть каланчасы. Ничек эшлиләр, күпме нефть чыгарыла, иминлек кагыйдәләре үтәләме, барын да тикшереп бара. Бүген 31 скважинадан пробаласы була. Һөнәре буенча ул инженер 1980 елларда Мәскәүнең нефть һәм газ институтын тәмамлый. Хезмәт юлын кара алтын чыгару тармагында гади эшче булып башлаган. Аннан инженер булып эшли, хәзер мастерлык дәрәҗәсенә күтәрелгән. Нефть чыгару өлкәсендә 30 елдан артык хезмәт куя. Элек операторларның авыр иде дип сөйли ул. Җәяү чыгып китәлек, мәйдан килеп карашы, мастер задание бирәйди. Аннан шешәләрне тотып, проба ала торган карашы. Санникларны ремень кирәк булса, ременьне бөтенесе үзебездә карашы, нидә, на своих плечах. Улы Илшат тәтисе белән бер бригадада эшли, көненә 30 чакрым юл үтә, 40 каланчаны әйләнеп чыга. Решил себя попробовать в этой профессии. Үземне операторлык һөнәрендә сынап карарга булдым. Инде 6нчы ел эшлим. Хәзер хезмәт җиңелрәк, квадроциклларда йөрибез. Авыр сумкалар күтәреп йөрү юк. Илдарның тагын бер улы Наил дә әтисе юлыннан киткән. Ул Әлмәтнең нефть чыгару оешмасында оператор булып эшли. Мөхәммәтҗановларның династиясын Азнакайда күпләр белә. Аларның бабайлары Кызыл байрак ордены белән бүләкләнгән. Ати гомер буе эшләде электроцехта, электромонтер булып. Бездән карап, үрнәк алып, без дә шул нефтяной выбрали үзебезгә. Нефтче уллары белән әниләре Нәфисә Мөхәммәтҗанова да горурлана. Нинди җаваплы эш икәнен ул яхшы белә. Икенче улым инде Наил Әлмәткә күчте, Актүбәдә эшләгән иде. Оператор булып эшли. Өченче малаем да инде 11-не бетергәч Әлмәттә укыды. Шул әтисе юлыннан китәргә уйлый инде. Иртәгә Мөхәммәтҗановлар өчен генә түгел, бөтен нефтчеләр өчен зур бәйрәм. Әлмәткә Рөстәм Миңнеханов та киләчәк. Бәйрәм чаралары нефтчеләр каласының берничә урамында узар дип көтелә. Шулай ук яңа объектлар да ачылачак. Мәсәлән, балалар хирургия корпусы, нефть институтының кампусы һәм Каракүз балалар бакчасы. Бәйрәм чаралары Әлмәт, Бөгелмә, Азнакай, Леногорск һәм башка шәһәрләрдә дә узар дип көтелә. Азнакай районы һәм Әлмәттән Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы.
Бу якшәмбе Казанда халыкара мусульман киносы фестивале ачылачак. Кунаклар Татарстан башкаласына инде килә башлады. Бүген Казан аэропортында безнең иҗат төркеме Азербайҗан режиссеры Элчин Муса оглуны каршы алды. Ул конкурсның жюри рәисе, тамашачыга режиссер 40-нчы ишек фильмы аша яхшы таныш. Быел фестивальдә катнашырга 45 илдән 584 автор теләк белдергән. Зур чарага танылган актерлар Татьяна Абрамова, Ольга Кабо, Александр Носик, Силим Байрактарны көтәләр. Кинофильмнарны Мир һәм Алмаз синема кинотеатрларында карап булачак. Интересовался. Я знаю, что раньше он назывался «Золотой минбар». Мин бу фестиваль турында шактый беләм. Элек ул алтын минбәр дип аталган. Нинди фильмнар катнашканынан шулай хәбәрдар. Бу масштаб ягыннан иң зур чара дип саныйм. Күптәннән Казанга киләсем килә иде. Бу хыялым чынга ашканга мин бик шат. Я давно хотел быть, и я рад, что я сегодня здесь. Китап укырга яратучылар өчен сөенечле хәбәр. Бүген Татарстан язучылар берлегендә башкорт язучысы Айгиз Баймөхәммәтовның татар теленә тәрҗемә ителгән Нахак китабын укучыларга тәкъдим иттеләр. Әлеге әсәр Татмедиа җәмгыяте һәм Казан утлары журналының кесе китаплары сериясенең 6-нчы басмасында урын алды. Нахак 2000 тираж белән чыга һәм ятим малайның катлаулы язмышын сурәтли тулырак Айгөл Бәдретдинова. Нахак китабы тәүдә Башкортстан дөнья күргәйне. Хәзер менә күрше республикалар Татарстанда нәшер ителде. Айгиз Баймөхәммәтов Башкортстанның иң популяр язучыларының берсе. Калдырма әнкәй дип аталган беренче повесте белән ул бөтен дөньяга таныла. Үзе кебек ятим балаларның язмышын чагылдырган әсәрләре дистәләгән телгә тәрҗемә ителгән. Нахак әле яңа иҗат җимеше. Менә бу китаптың дөнья күрүе татар телендә минем өчен бик шатлыклы күренеш, чөнки ул безгә башкортларга бик якын кардәш халык һәм безнең элек-электән әдиптәр арасындагы дуслык нык булган. Без шул вакытта татар әдәбиятын укып үскәнбез. Нахак китабына кергән Урам балалары повестендә Данил исемле малайның төзүче булырга, йортлар салырга хыялланганы турында сүз бара. Тик 13 яшьлек яшүсмер үзе урамда яшәргә мәҗбүр. Нахак хикәясендә исә Идел исемле егет олыларның кырыс дөньясы белән очраша. Башкорт язучысыныкы, ләкин инде башкорт теле белән татар теле арасында аерма юк. Аны инде тәрҗемәчеләр үзе дә бер интервьюсында әйтте, аны инде Казанлылар хезмәткәрләре генә татарчага әйләндергән. Махсус тәрҗемәче кирәкми дә безнең бер-беребезне тәрҗемә итәргә. Менталитет дигән әйбер бар. Безнең дөньяга карашыбыз бер төрле. Ул төрки халыкларда һәм бигрәк тә татар белән башкорт арасында дөньяга караш, фикерләү рәвеше бер төрле. Нахак Казан утлары китапханәсе сериясенең 6-нчы китабы. Әлеге проект Татмедиа җәмгыяте белән берлектә булдырыла. Максат төрле төбәкләрдә яшәүче иң популяр авторларның әсәрләрен кесе китаплары итеп бастырып чыгару. Айгиз Баймөхәммәтов ул бик укылышлы автор. Ул башкорт телендә яза, әмма ләкин ул башкорт язучысы булган үсеп инде төрки дөньяда иң танылган яшь язучыларның берсе. Әсәрләрендә ятимнәр йортларында үскән үсмерләрнең вакыйгалары, хәлләре чагыла. Шуннан да үзе дә ушул тормыш мәктәбен сынауны узган кеше. Гади телдә кешегә кызык тормышчан, тормыш турындагы әсәрләр. Алар гади итеп язылган, кешегә укыргаларын җиңел һәм кешегә нык якын темаларга багышланган. Безнең әлбәттә инде безнең өчен зур күренеш. Башкортстандагы иң танылган язучы, Айгиз бүгенге көндә иң популяр язучы, ул күп телләргә күчкән. Һәм менә без аны махсус рәвештә безнең аудиториягә танытырга булдык. Айгиз Баймөхәммәтовның Нахак дип аталган татарчага тәрҗемә ителгән китабын интернет кибетләрендә дә сатып алырга мөмкин. Айгөл Бәдретдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Иртәгә Казанда бәйсез дәүләтләр бердәмлеге илләренең уеннары ачыла. Ярышларда катнашу өчен 1000 ярымнан артык кеше гариза биргән, һәм медальләр өчен 9 илдән 14тән алып 23 яшькә кадәрге спортчылар керешәчәк. Казакстан, Таҗикстан, Азербайҗан, Кыргызстан, Үзбәкстан, Армәнстан, Молдова, Беларусь һәм Россиядән. Уеннар Казандагы комплексларда 16 спорт түры буенча узачак. Бу көннәрдә 182 комплект медаль да уйнатылачак. Россия җыелма командасы составында Татарстаннан 28 спортчы чыгыш ясый. Бадминтончылар, билбау көрәшчеләре, каратистлар һәм теннисчылар. Уеннарның талисманы итеп Татарстан символы кар барсы сайланган. Ярышлар иртәгә Универсиада авылында ачылачак. Анда Рөстәм Миннехановның катнашуы көтелә. Тантананың трансляциясын безнең телеканалда иртәгә кичке 10-да карарга мөмкин. Исегезгә төшерәбез, бәйсез дәүләтләр берлеге илләренең уеннары узган ел узарга тиеш иде, әмма пандемия сәбәпле аны 2021 елга күчерделәр.
Кеше гомерен һавада саклап калган ярчаллы табибы Энҗе Матыгуллина самолетта аңын югалткан пассажирга беренче ярдәм күрсәтеп, үлем тырнагыннан коткарганы өчен Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгының мактау хаты белән бүләкләнде. Очкыштагы гадәттән тыш хәл ничек килеп чыга, чаллы табибының нинди гамәлләре кеше гомерен коткарырга мөмкинлек биргән. Таңсылу Насирова тулырак. Энҗе Матыгуллина медицина өлкәсендә 14 ел эшли. Самолетта гадәттән тыш хәл килеп чыккан көнне аның гаиләсе белән җәйге ялга Төркиягә очышы була. Һавага күтәрелеп 1 сәгать узуга бер пассажир аңын югалта. Салонда табиблар бармы дип сорагач, ярдәмгә Энҗе Матыгуллина килә. В первую очередь, естественно, Ауруны идәнгә яткырдык. Стюардесс аптечка белән тонометр алып килде. Мин аңын югалткан ханымга ясалма сулыш алдырдым. Йөрәгенә ясалма массаж ясадым. Мондый очракларда без авырның янәшәсендәге кешеләрдән сораштырабыз. Сез аның якыннары түгелме дип. Пассажирның нинди дә булса чире, даруларга аллергиясе булу-булмавын ачыклау өчен. Дөрес итеп беренче ярдәм күрсәтелгәнгә күрә пассажир аңына килә. Самолет командиры аны Казанга кайтару өчен очкычны кире борырга карар кыла. Аэропортта авыруны табиблар каршылай. Кеше гомерен саклап калганы өчен кардиолог Энҗе Матыгуллинага сәламәтлек саклау министрлыгы тарафыннан рәхмәт белдерелгән. Тик табиб үз гамәлен батырлык дип санамый. Аның өчен ул гадәти эш, әмма 10 000 метр биеклектә аңа әле ярдәм күрсәтергә туры килмәгән. и неотложная помощь, в принципе, для нас. Ашыгыч ярдәм күрсәтү минем өчен гадәти күренеш. Без бу эшне көн саен башкарабыз. Энҗе Матыгуллинага рәхмәтле пациентлар байтак. Шуларның берсе Венера Әхмәтшина. Ул кардиология бүлегендә беренче тапкыр гына түгел, шундый яхшы табиб күзәтүендә булуына бик шат. Не первый раз. Минем табибым бик әйбәт. Хастаханәдән хәлем яхшырып чыгып китәм. Киләчәктә сау сәламәт килеш күрешергә язсын. Зур рәхмәт сезгә. Беренче ярдәм күрсәтә белү һәркемнең бурычы ди Энҗе Матыгуллина. Кемнеңдер хәле начарайып киткән вакытта янәшәдә табибның булмавы да мөмкин. Лилия Гатина, Ленар Солтанов, Таңсылу Насырова, Яңа гасыр каналы. Бүгенгә менә шундый хәбәрләр иде. Сәламәт булыгыз. Мы разогнали выгоды на максимум. В автоцентре РРТ на Чуйкова автомобили Nissan с выгодой до 250 тысяч рублей. Звоните 212 30 10. Платить за газ – это быстро и удобно, легко и надежно. И каждый может выбрать свой способ оплаты. Воспользоваться порталом госуслуг Республики Татарстан. Не дожидаясь получения по почте, сформировать квитанцию в личном кабинете на сайте ООО «Газпром Трансгаз Казань» и оплатить ее. В личном кабинете или мобильном приложении вашего банка через почтовое отделение или платежный терминал. Каждый завтрак может стать особенным, если на столе сливочное масло «Акмай». «Акмай» – все как по маслу. Гинекология здоровья семьи – это забота о женском здоровье с детских лет. Опытные гинекологи-эксперты, все виды диагностики и лечения, хирургические операции. Телефон в Казани 204 2 700. База оптовых цен «Находка» говорит «нет» пустым кошелькам и маленьким корзинкам. Форель 1 килограмм 399 рублей. Тайт 12 килограмм 699 рублей. Цены действительны по 5 сентября 2021 года. Подробности у продавцов. Акбарс домнан Казандагы фатирларга ипотека 3,9% башлап. Һәр кем өчен һәм бөтен чоргада. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңлек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Яңа аш бүлмәсе кирәк икән, сузмагыз Данил Мастерга кичектереп түләү шартлары белән заказ бирегез. Сентябрь ахырына кадәр китереп бирү, фатирга кадәр менгерү һәм җыю бушлай. Аш бүлмәсенең эште проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Данил Мастер, телефоны 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгыш, Бөгелмә, Баулы, Ознакайда иртән дә көндез дә яңгыр яву көтелә. Ә менә кичкә аяза. Салкын атмосфералы циклон республикабызда һава шартларын үзгәртте. Кайбер
күпер районнарда яңгыр явачак, урыны белән көчле җил көтелә. Төнлә шактый суыта, урыны белән температура +3 градуска кала. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзилә-Минзилеста иртән болытлы, көндез яңгыр сибелеп үтәчәк. Алда көннәрдә явым-төшемнәр кими, көннәр аяза, шулай да температура инде күтәрелмәячәк дип фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта көн болытлы һәм яңгырлы булачак, җил көнбатыштан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә көндез аяза, явым-төшемнәр юк диярлек. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта иртән генә бераз яңгыр явып ала да, аннары көн буе аяз һава көтелә. Бу көннәр кирәк кадәр кояшлы булмаса да, күңел яктылыгын югалтмасак иде. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Доктор Оз федераль җилтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буйлар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 70 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Аркадагы авырту юкка чыгарга мөмкин. Оксана Кузина умыртка баганасын даулау буенча операциясыз технология авторы. Хәтта бу сирне дә теләсә кайсы яшьтә операциядән башка бетерергә була. Бернинди дә фокуслар түгел, бары тик алдынгы технологияләр генә. Доктор Оз. Казанда яңгыр явачак, 16 градуска кадәр җылы. Көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 742 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 65%. Көндезге сәгатьләрдә магнит давылы көтелә. Сәламәтлегегезне саклагыз. Бүгенгә менә шулар, күңелле яллар сезгә, исән-имин булыйк.